Алдагы кытлау сәламын без Иске Атлаш авылына юллыйбыз. Бүген үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Бахитова Иркә Юсуповна каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны тормыш иптәше Шәүкәт Мусеевич, кызлары Нажия, Лилия, кияүләре Женя, оныклары Радмир, Милана, Лиана, Тимур, кодасы Рафаил Шикурович, кодагылары Раиля Шикуровна, Мөнирә Якубовна котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. 1962 елның 1 гыйнварында Масеевка авылында гомер кичерүче Азизовлар гаиләсе Юсуп Низамеддин улы һәм Сания Якуб кызының беренче көтеп алынган татлы балалары булып якты дөньяга аваз сала. Бала чактан ук бик тырыш, эшчән булып үсә. Авыл мәктәбендә 8-нче сыйныфны тәмамлап, 9-10 сыйныфка Иске Атлаш авылына укырга йөри башлый. Сөекле онук буларак шул вакыт ул әбисендә яши башлый. Язмыш сылтабы буенча шул ук урамда безнең әтиебез дә туган булган. Алар шунда танышып, бер-берсенә гашык булалар. Озак та үтми әтиебезне армия сафларына алалар. Әни мәктәпне тәмамлап Ульяновск шәһәренең Культ просвет училищесына укырга керә. 2 ел буе әтиебезне армиядан сәлам хатлары язып көтә. 1982 елның 8 гыйнвар көнендә әтиебез Шәүкәт Мусеевич белән матур гаилә коралар һәм Иске Атлаш авылында яши дә башлыйлар. Әниебез авыл мәдәният йортында үз һөнәре буенча методист, дирижер хоровик булып хезмәт юлын башлый. 1982 елның октябрь аенда беренче кызлары Нажия дөньяга туа. 1984 елның яз көннәрендә әниебез кирпич эшкәртү заводына эшкә керә. Кышынгы вакытта комбинатта швея мотористка булып эшли. 1988 елның май аенда икенче кызлары Лилия туа. 1989 елдан башлап 10 ел буе әтиебез белән икәү колхозда умартачылар булып эшләделәр. Без бала чактан бирле җәй буе әниләр янында урманда үстек. Безне күрше әбиләр урман кышлары кайттылар дип һәр вакыт каршы ала иделәр. Әниебез бик уңган хатын-кыз, кулыннан бар эш килә. Тәмле ашлар пешерү аның тагын бер яраткан һөнәре дип тә әйтә алабыз. Ул төрле рецептлар буенча тәмле, исең китәрлек ризыклар пешерергә ярата. Әтиебез безнең бик сабыр, йомшак күңелле кеше. Ул бер кайчан да бер кемгә дә авыр сүзләр дә әйтми. Әни безнең сердәшебез, аның дөрес киңәшләре безгә үз тормышыбызда һәр вакыт ярдәм итә. 8 гыйнвар көнне әтиебез белән әниебезнең тагын бер юбилей көннәре. Гомер сукмагын 40 ел буе икәү бергә узган матур туй көннәре. Безне үстереп, укытып, эшкә өйрәтеп, аякка бастырган өчен 1000 рәхмәтле аларга. Тормыш юлларын үткәндә барысы да булгандыр. Тик бары әниебез үзен иң бәхетле хатын-кыз дип саный. Гомерем буе бердән-бер яраткан ирем белән яшим. 2 кызым, ышанычым, таянычым бар минем. Оныкларым минем алтын алмаларым диеп бер ши әйтә безгә әни. Күп авырлыклар кичерсә дә, бик чыдамлы булып калды. Бер кайчанда моңаймады, серен бирмәде. Кайгыларга түзеп яшәде, сынауларга бирешмәде, сабырлык дугаларын укып, бер кемгә күз яшьләрен күрсәтмәде. Бүгенге көнгә әниебезнең 4 оныгы үсеп киләләр. 2 малай, 2 кыз бала, шатлыклы куанычлары. Әтиебез белән бергәләп үз һөнәрләрен яратып, умарталарын карап шулай әкрен генә яшиләр. Якыныбыз безнең, рөхсәт итсен чын күңелдән кытлап, башлап озын, саулыклы гомер теләргә. Бала аныкларыңның рәхмәтен, игелекләрен сизеп, алда да матур гомер ит. Киләчәгең үткәнеңнән матуррак булсын. Күпне күргән булсаң да син сынмыйча, сыгылмыйча яшисең. Әлеге көчле рухыңны алда да югалтма. Бәхетле бул якыныбыз. Ак карлар тирәгә яуганда, тугансың син дөньяга. Нинди теләкләр эзлиек иң хөрмәтле анага. Кышкы кышлар кунып сайрый, тәрәз төпкә иртәдән. Бүген безнең күңел таша, бигрәк матур хисләрдән. Бер уйлансаң шатлыклы да, моңсу да әни бу көн. Өстәде гомер юлыңа тагын бер елын бу көн. Картаям дип уйлый күрмә, бар кем өчен яшисе, бар бит әле кемнәр өчен изге эшләр эшлисе. Бәхетле бул, саулыклы бул, бәйрәмең котлы булсын. Табының артына якыннар, ни бар туганнар тулсын. Хөрмәтле Иркә Юсуповна, юбилеегыз мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Күзләрен карашы, нурлар сибә.
Алат төсле күңелләрең киңдер. Син бит безнең өчен берәү генә. Син бит әнкәй кояш айга тиңдер. Күзләреңнең нуры сүрелмәсен, күзләреңдә яшь тамчысы күренмәсен. Газизләрдән газиз якын кеше, һәрбер безнең йөрәгенең түрендә син, һәрбер безнең йөрәгенең түрендә син. Без һәр вакыт сиңа ашкынабыз, безнең өчен һәр чак